Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн газиз милләттәшләр. Бүген иртәбездә телекраннар аша гармун тавышлары яңгырар. Чөнки эфирда сез яраткан һәм көтеп алган уйнагыз гармуннар тапшыруы. Hayırlı kün Tatarstan. Uynağız garmınlar. Питрәш районында. Исәміз, хөрмәтле тамашачылар, без сезне Питрәш җирлегендә сәламлыйбыз. Исәмсез Айзилә, Наил. Без сезне тапшыруында ми карап барабыз. Безгә бик ошый. Бигрәк тә актуаль белән бүгенге көндә гармун моңнары сирәк ишетелгәндә гармунчылар битеп барганда бик актуаль проект бу. Без моңа бик шатландык. Сез безнең Кунакчылар районымызга килгәнегез өчен. Бездә дә гармунчылар әз түгел. Сез моны үзегез күреп, ишетеп китәрсез. Әйдәгез хәзер безнең менә милли ризыкларыбыздан шәкшәктән һәм ипитән авыз итеп китегез әле. Казаннан 40 шақырым ераклыкта урнашкан Питрәш районы. Менә 40 шақырым ераклыкта урнашкан булса да, үзем мин шәхсән Питрәштә беренче тапкыр. Шуңа күрә бу район белән танышыр өчен сезгә сорау бирәм әле, Нияз, нәрсәләр белән дан тота сезнең районыгыз? Күп нәрсәләр белән дан тота безнең районыбыз. Иң беренчесен искәртеп үтик инде, ул да булса демография. Ого! Без инде аның белән горурлана алабыз. Һәм дә инде матур табигаты, бик талантлы кешеләр дип әйтик, талантчылар, гармунчылар, баянистлар белән горурланабыз. Талантлы культура хезмәткәрләре белән горурланабыз. Димәк, мәдәни казанышларыгыз күп. Аллага шөкер. Яхшы. Димәк, инде сәяхәтебез күңелле булыр бай булса. Сәяхәтебез күңелле булыр алай берсе. Һәм дә инде үзебезнең талантлы баянчыларыбызны, гармунчыларыбызны бүген без сезгә тәкъдим итәрбез иншалла. Бик зур рәхмәт. Хәерле сәгатьтә сәяхәтебезне башлыйбыз. Hürmetli tamaşaçılar, benim yanışımda Marcel Minнулин һәм biz ишеттек менә хәзер шахты киен. Менә Марсель абыйның әтиеңнең иң яраткан кие бит бу. Марсель абый, нигә син шахты? Нигә сезнең әтиегез шул шахты киене яраткан? Минем әтием 63-тән 74-кә хәтлек җир астында шахтада эшләп алды. Шахтер булып эшләде. Әйе. Казахстанда. Менә шуңа күрә ул үзе дә гармунчы иде. Аның яраткан җыры шул шахты кие иде. Менә миңа да калды. Мин дә яратып алдым аны, яратып уйныйм хәзердә. Димәк, менә шул гармунда уйнау сезнең менә әтигә карап, ничектер мәхәббәт уянды инде сезнең гармунда. Әйе, әтигә карап. Әтинең гармунын кичкенә вакытта әйләндереп уйныйм кире якка. Кире як уйнау? Әйе. Әтигел сүкмидер инде. Улым булай түгел, менә булай уйнарга кирәк дип, менә шу әйттереп. Шуннан китте. Аннан соң гармун алып бирде. Гармунда уйный башладым, аны тыңлап. Бу ничә яшьтә? Бу 7 яшьтә. Сезгә 7 яшь иде инде. Ие. Аннан соң 2нче класска күчкәндә баян алып бирде. Баянда бик уйный алмадым, уйнап булмады. Менә шуны сорыйсым килә иде. Менә гармуннан баянга күчерү ничек соң ул нигә? Читен, овыр. Безнең подъездда музыка укытучысы бар иде. Шул бераз иретеп җибәрде. Шуннан соң без кайтып киттек, монда кире кайттык. Салкын Чишмә авылына.
Менә шуннан соң үзем уйный башладым. Баянда. Гармунны онытып җибәргәнем. Ну, әмәләгин баяннан соң гармунга күчәргә җиңелрәк. Кая укыдыгыз, кая белем алдыгыз? Укымадым. Укымадыгызмы? Юк. Сез чын самородок инде. Әйе. Булай белем буенча сез кем булып эшлисез? Мин физрук. Физрук. Физкультураны Беренче тапкыр безнең тапшыруда физкультура укытучы, гармунда уйный, хөрмәтле тамашачылар. Марсель абый, менә сез уже ничә ел гармунда уйныйсыз бит инде. Менә бу гармун ул сезнең өчен нәрсә? Гармунсыз хәзер, гармунсыз да, баянсыз да яшәү дә кызык түгел. Минем өчен бөтен нәрсә ул. Бөтен нәрсә. Шул мәхәббәт та ул, дару да ул. Бөтенесе. Бөтенесе. Элек авылларда да җыйдырыйк, сирән җыеп, кич чыгадырык гармуннар белән яшьрәк вакытта. Хәзер менә шундый сорау бар әле минем. Менә хәзерге вакытта нигә сез менә кич белән гармун белән урамга чыкмыйсыз? Мин итүренә чыгам да, кайбер вакытта, кунаклар килгәндә, булай урамда Дөрес аңламыйлар дип уйлыйсызмы әллә? Бәлкидер. Ну, без бит әйтәбез, менә элек, менә без гел урманга дип инде, урамга чыгып, гармун тарта идек, кызлар бииделәр. Менә хәзер нәрсә? Проблем юк бит инде, гармун кулыңда бар. Аллага шөкер, менә кич белән чыктың, гармунны тарттың да, яшьләр дә күреп тартыла иделәр. Белмим, әйтә алмыйм, хәзерге вакытта авыр сорау бу. Нишләп тартылмыйлар икән? Әйтә алмыйм ансын. Ну, минемчә бездән тора инде ул. Менә элек, менә үзебез әйтәбез бит инде. Менә элек шулай булган. Менә хәзер үзебез дә чыкмыйбыз бит инде. Үзебез гармунчылар, үзебез дә чыкмыйбыз бер караганда. Без дә сирәк чыгабыз шул. Шул кунаклар килгәндә генә. Менә хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле гармунчылар, менә бөтен әйбер үзебезнең кулында бит инде. Әйдәгез, менә җәй бит инде, рәхәтләнеп, кич белән гармун алып, урамга чыгып, гармуннарны тартыйк инде, хөрмәтле гармунчылар. Әйдәгез, шулай итик әле. Берсен күзләп, туган җирен эзләп, кышылар кайта туган ягына. Oraya kantuge sine köpekünge Koysirken koysiyanına Oraya kantuge sine köpekünge Koysirken koysiyanına Koysirken koysiyanına Шыты авылының ұста гармуншысы, ұста жыршысы, һәм тағын бір тапқыр үсті бедірге керек ұста бейушесі Дамир абый. Шул қадар матур етіп башқардық әлігі жырны. Бекзі рахмет сізге. Дамир абый қарап тұрам, шундай матур сізнен гармунығыз, Қарағыз Аляның бизәклері ненде матур. Қойдан келді сізге мұндай гармун? Біздің достишлер арқылы Италияда заказ етілген гармун. Шуннан Мақсус Италиядан қайтырттығыз, әйме? Бұл гармунға қазір 13 жыл бойыл. Әкреңін әшіп тұрабыз шул гармун белән, күңелашабыз, жырлыйбыз, биебіз. Һәрбір туйларда, мәҗлесләрдә алып барабыз. Миңа калса үзеннән үзе уйныйдыр бу гармун. Шулаймы? Аңа басыкны тура кирәк, үзе уйный. Искиткеч. Дамир абый, әйтегез әле сезнең бала чагыгызны искә төшерик. Мин уйлыйм, сез нәкъ менә кечкенә чактан, бала чактан шушы гармун белән үскәнсездер, әйеме? Нәкъ та шулай 6нчы классларда өйрәнә башладым. 7нчы класста бер рәхәтләндереп уйныйдыр инде, клубларда җырлатып, биетеп. Инде булмасын, нинди генә мәҗлесләр булмасын, солдат зато кичәләре, туйлар. Шулай ертәдән башладык инде. Бу мөселкендә дә Аллагның ризыгы. Кайда да уйнаучылар бармаса? Кайда да безнең уйнаучылар минем әтием, уйнады Италияда, энекәшем, бер туган, и менә үзем. Үзегезнең тормыш юлыгызны гармун белән бәйләдегезме соң? Тормыш юлын гармун белән бәйләтеп, бик теге зиратларга китмәдем. Ну, шушы үзарада район тирәсендә, Казан тирәләрендә шулай теге мәҗлесләрдә, күбесенчә мәҗлесләрдә. Күбесендә мәҗлесләрдә, ләкин әйтергә кирәк, менә сез аны никтер әйтмәдегез, сез шушы авылның баш инженеры булып эшләгән кеше бит. Әйе, үзем 25 ел эшләдем, 25 ел эшләдем. Нинди генә һөнәр ияләр булсалар да, алар һәр вакыт гармун кулда. Әйе. Димәк, гармун
барлык хыдар ияләрен берләштерә. Ансыз яшәп булмаган шикелле. Менә шуңа күрә дә менә тагын бер сорауны бирәбез без. Моны без традицион рәвештә бирәбез инде. Гармун сезнең өчен ул нәрсә, Дамир абый? Жан тынычландыргыч ул. Иң кирәсе шул. Ул булса, бөтен теге кайгы хәсрәтләрне онтасың, зарлап утырасың кайчакларда. Бик моңсуланган вакытларда инде күңелне күтәрә. Менә бөтен гыйммәт шундан. Белүемчә, әле сез бит шушы Чита авылында гармунчылар ансамблендә йөрисез, әйеме? Әйе, үзе. Инде хәзер без бик күп җиллар йөрибез. Без инде 6-7 кеше җыелабыз. Ансамбль белән йөрибез. Һәрбер кичәләрдә булмасын район үзәкләрендә концертларда зур-зур сабантуйларда һәрбер сабантуй безнең белән башлана. Без инде сабантуйларны үзебез шулай ансамбль башлап җибәрәбез һәрбер сабантуйны. Мен карап килдем, чынлап та авылыгыз бик матур. Ничә кеше яши монда? Гомумән нәрсәләр белән дан тота авылыгыз? Монда инде 210 хуҗалык безнең Чита авылында. Хәзер бит инде теге генә әйтеп булмый, кешеләр китеп бара, кешеләр теге дөнья китеп бара дигән шикелле каяндыр күчеп киләләр, ул яны сатып алалар, шулай торып маташалар монда. Ну, монда авыл хуҗалыгына сәүлән күбрәк зәймә. Монда безнең телешел белән. Монда язрак урта яшьтәге кешеләр терлек тоталар, ул сыерлар, 14-тәр, 15-шәр баш, 10-шәр баш тоталар. Урта яшьтәге хәлләр инде теге яшьләре бәйтим инде 35, 40, 45, 50 тирәре. Күбесенчә кеше шуның белән. Безнең инде колхозлар, совхозларын таратып бетерделәр, таралып бетте дигән шикелле бүгенге көндә. Кеше шуның белән шөгыльләнә. Сөтен сата, каймагын, творогын сата. Шуның белән кеше көн күрә. Hürmetli tamaşaçılar, benim yanışımda Mahmut abi Garayev. Mahmut abi, hayırlı gün, nişik halleriniz? Haller bik eybet. Hürmetli tamaşaçılar, mene bu abiga 70 yaş. 70 yaşını tuturgan abi. Ali Mahmut abi, min bilen bitsin, mene garmunçu gına tuğil. Sen ali xoman işliysin, sen xoman operator. Klubunda котел газовик отопление boyunca iyi mi? Hem sen balıkçı. Min bilem. Hem нәрсе айтасы келе, мына шунда, мына именно шушы орында Махмут абай 75 килолы сомны шығарған. Бұл рекордтыр деп мен ойлаймын. Ауылда бір кісі алған жоқ, 75 килоны. 75 кило, ол бит мына башы шундайдыр енді аның. 25 кило башы әлде тұра. Әлде тұра? Тұра, ларда. Отылмаған. 25 кило башы ғана. Қызық енді. Мына шундай, мына біздің гармоншылар, олар да балықшылар да енді. Махмут абай, гармонға келгенде, мына сіз неше ел енді уже гармон сіздің қолында? Менің қолда почти бұл қазір 60 жыл. То есть бала шағында енді башладыңыз? 10 яштан уни башладым мен. А неше келді ол сізге, бірақ әті ойнадымысың или кім? Абай армиядан бір Белорус деген гармон алып қайтты. Шолының білән қызыған бит абай ойнай. Әзірек ойнап, соның білән ойнап кеттім. Әкіріне бір күй шығарып, сондан мен андары әнеге гармондар алдыра башладым, бір 10-ны гармонды бітірдім. 50 теңгеге сол атта гармон кебітті. Гармондар етіп, сол үйренді мені, постоянно. Солдатында тұрға барасың, әбедеттен районға қатты ұзатып, машинасында ойнап. 3 күн туйда жүресің, ешілер туйы бірінші жұмға күнді. Суббота воскресенье, қортларына 3 күн бойы, олар қатты түсіп шығады білетілер. Олдан біз магнитофондар нелер жоқ ие. Гіл гармон енді? Гармон. Мына шundan кеттім үйренімандары. Қазіргі вақытта, мына нешекті бойлайсыз? Мына ешілер бар ма соналар? Бар. Ешілер де бар. Қазір мен орана курс ауылға ешілеріні үйретірге итті. Жүрді бір қотысы барына гармон үйренелер. 4 километр Үскірт ауылында. А тойларға үйрелер мүсің гармоншылар? Тойларға гармоншылар келелер ме? Келелер, пожалуйста. Постоянно. Мен орыншада парап барды уже басқа ауыларға. Гармонны сұрайлар. Мен әзірек кеш білән шыққалайып, қопасы білән шығып, тып-тыныш қауада 8-лерді соғылар ойнап жібәрем. Бүтін ауылда уже мұң ите башлайды. Тарада мұң итеп, көңілленіп кете ауыл. Гармонда ойнасаң, нақ дару, бір таблетка дару ішкен шекелі. Мен 70 yaşına жетіп, 1 грамм даруда қапқаным жоқ. Солай ма? Жоқ.
1 грамм дарудас кәлім соң 70-ке дейді. Әбілі шушы гармон менің дару енді. Шының біле өнем, дару шушы менің біле, біздің нәсән еті ол. Махмұт абай, қарағыз әлі, мен өзімді балықшы бетімді. Өзім жай күнінде, қыш күнінде, яз күнінде, күз күнінде ерем, жел болса да, яңғыр болса да, бар бір көңіл тартайынды балық тұтарғайынды. Но Мишәде бір қашанда бір нәрсе тұтқаным жоқ. Әсіз 75 килалы соғымны тұттығыз мұнда. Сірні ашығыз әлі? Мұны бисмилланы айтып қоярға башта. Бисмилланы пастан айтсаң, әлек айтқан балық. Әлдірі ұққап, нетіп, сонда соласың, мен қормап біле отырмын бет. Ұрыстар закезушка дейін, біздің тәк қыстырмайынды. Мен қыстырмай сол атам да, кеш білен, мен сол алып отырмын. Ите білен сол балықнағын алам. Тартып шығарам. Түнгі қыстырып қалдырам мен яны. Қызық үшін міне гармон білен балыққа барғаны жоқ ма? Жоқ. Бәлки гармон тауышыңа да келешек? Bir barıp qara kerek әлі гармон біле. Барсаң, мен әлі шолдырат әлі. Гармон біле ойнап отырсаң, жиылған может балықтар. Махмұт абай, сізге бек зор рахмет. Міне гармон гүл қолда болсын, балық ілексін. Міне сізге енді 70 битінде уже 80 да болсын, 90 да болсын, 100 да болсын, әлі бірге рахатланып, міне шында Мишаға тішіп бір 100 килолы сомны тұтабыз әлі, Алла берсі. Алла. Қадірлі тамашашылар, дивардағы міне бұл рәсімге көз салығышы. Мұндан 56 ел әлік рәссам Питреш районы кішілерін шулай тұрып сүрәтлей. Шулай бит Меңнұр? Бұл біздің Шыт ауылының тарихы, Шыт ауылы бұлыны, бүгінгі күнде ол біздің бар. Мәдениеттерін айрақ түгіл, сабын төгіте тұрған бұлын. Бұл барысында біздің ауыл кішілері, ауыл яшылары, аны шушы мәдениеттерді түзілгеш, рәссам 3 күн бойы шушында ятып, шуны ішләп шыға. Бұл 3 ремонттан мен келгендегі 3 ремонт болды. Мен келген 2 ремонт үшінде 3 ремонттан алып қалдым. Алынша қалған енді ол. Бұл өзі бір тарих. Бұл ауыл тарихы. Бұл біздің ауыл. Аны неше буынға жеткерге болады. Çünkü ауылдан кеш ойындар болған. Кеш білен қазіргі кебек дискотекалар түгел. Ауыл яшьләре гармоннар алып, һәр үйдә бір мекеме гармончы булган. Шулай. Искиткеч матур рәсем. Чынлап та менә Шыт авылы мәдәният йортына килеп керүгә үк күз әлбәттә шушы рәсемгә һәм менә нәкъ шушы гармоннарга төшә. Бұл тортып тұру шарасы деп етірге де керек, шушы мәдәниет йортына. Білуімше, мұнда 30-дан артық гармон, әйімі қайларда жеп, қайлардан тұпыла бітірдіңіз барны? Бүтінісімді түгел әлгі уақытта. Çünkü қайбірлерін алып берділер, абайлар ойнарға үйренуге. Анары дүрбі гармоным менің Bağlar Сәнгать мәктәбінің филиалы күрше ауылдашлығын анда сұрап тұрдылар. Міне әйттіңіз, абайлар сұрап тұралар үйренерге. Демек, гармонда үйренерге тілеушілер бар дейсіз. Бар. Олдан андай хәл югы, çünkü мен эшли башлагандымда уйнатып уйнарлык бер гармонда югы. Әйткәнемчә, район башлаганнан без гармон сорагач, бу гармоннарның тарихы китте. Китерә башладылар, бирә башладылар. Менә миндә дә ята кирәк түгелме дип сатып ала башлады. Мин алмаштырып, менә бу соңгы район башлаган икенче биргән гармонны, соңгы биргән гармон 2 ел элек, әле яңа гармон. Иң борынгыларда менә бу гармон безнең Тальян гармон. 47 елгы бу гармон безнең менә атказанган Татарстан атказанган урманчысы Галәметдин абый бар мәрхүм. Аңа сугыштан соң атасы кайткач өйрәнсен дип алып биргән булган. Ягъни кызлары миңа монда мәдәният йортына бирделәр бу гармоннарны. Менә тагын бер тарихи гармон бу безнең Адгамов Хатип абыйныкы 2 ел элек без аның истәлегенә үзешчән гармончылар арасында район күләм, республика күләм дип әйтергә була. Төрле районнан гармончылар килде, фестиваль оештырдык. Без аны дәвам итәргә тырыш җыенабыз, Алла бирсә. Сорап торалар дип әйттегез, сорап торалар, чөнки әйткәнемчә мин эшли башлаганда бер гармон да юк иде, тотып уйнарлык. Гармончы булса гармоны юк, гармоны булса гармончысы юк. Әлеге дә байлар шул абыйлар кайсы эштә, кайсының ничек. Менә гармоннар булгач, киемнәр районнан алып тора башлаган, әйдәгез инде дия, алар мине сүзне аягысын сап таптамыйча килеп, бүгенге көндә җиде уйнатган гармончы бар. Яшьләр бармы соң? Яшьләрнең уйнарга теләге бармы? Уйнаучылар бар. Менә әлеге дә бая күрше авылда филиал ачкач, анда 2 бала булды дагын. Алар укытучыга килеп бирергә җыю 2 алар су аркылы аңа якын булды, ул шунда төпләнде өйрәтергә. Безнең авылда менә минем малай тагын 2 малай барып уйныйлар, икесе ул авылдан, икесе безнең авылдан уйнаучы яшьләр. Алар әле башлангыч классларда гына миннән гармоннан алдылар далар. Ул телле гармоннарны менә
Алар үйренетеген ноталар біле, мындай біле үйренелер, алар ұзынша тілде. Аларға мен беріп тұрдым, алар шуны біле үйренелер. Бұл гармондар мұнда болғаш, алар күргәзмәшеңе түгел, алар халыққа, милләткә, ауылға файда китерсеннәр, уйнасыннар, өйрәсеннәр әлбәттә. Минем теләк шунда. Нинди матур теләкләр чынлапта. Мондый гармоннар булганда ничек инде уйнамыйсың? Һәм әлбәттә инде уйнасын гармоннар, уйнагыз гармоннар. Уйнагыз гармоннар тапшыруы Татарстан рәисе каршындагы телләр комиссиясе ярдәме белән Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясында эфирга чыга. Киләсе атнада чәршәмбе көнне Питрәч районы гармунчылары белән таныштыруыбызны дәвам итәрбез.